Безнең киләсе спикер Лилиана ханым Сафина Мәскәүдән. Лилиана Мәскәүдә әйтергә кирәк беренче диекме соң. Бик озак вакытлар татар телен укытучы, татар теле дигәч Мәскәүдә беренче искә килә торган шәхес. Ул Умарта татар теле мәктәбе җитәкчесе, нигез салучысы. Һәм ул бүген безгә заманча татар гаиләсендә милли тәрбия тәҗрибәсеннән чыгыш ясаячак. Лилиана, әзер булсаң, күз кыз. Мин әзер. Хәерле көннәр, хәерле кичләр, кемнәдер кич, кемнәдер көн, шулай бит. Бик шатмын шундай кызыклы фикердәшләр арасында чыгыш ясый алу мөмкинлеге булганы өчен. Равилдә булырга тиеш безнең Умарта турында кичкенә генә ролик, шуны салып булса бик әйбәт булыр иде. Мин тагын бер нәрсә әйтеп китим, әлеге видеоны кушканчы. Лилиана, бәлки күпләр ишеткәне бардыр, моның турында татар матбугаты бик күп язды. Ул бер кадәр вакыт Мәскәүнең Эхо Москвы радиостанциясендә татарча сөйләшәбез дигән тапшыру алып барды, говорим по-татарски. Безнең медиа шәхес дияргә була Лилиананы. Һәм хәзер әгәр эшләп китсә, башлап җибәрәбез теге видеоны ала бирсә. Так, куялы ул. Эшләме дус? Эшләм дус? Эшләйм. Ярый, рәхмәт. Хәзер башлап җибәрәм. Рәхмәт бик зур тыңлаганыгыз өчен. Лилиана дәвам ит. Бик әйбәт, бу безнең ел башында башлана торган демонстрацион ролик иде, шуңа күрә теге соңгы слайдында күрергә күрә алдыгыз, шулай бит. Бик кыен чыннан да Анар ханымнан шундай шундый катлаулы темадан соң тагын балалар темасын дәвам итеп сөйләшеп китәсе, чөнки бер яктан кешеләр шундый глобаль әйбер белән шөгыльләнгән вакытта без инде гаилә эчендә булган тәрбия турында, милли тәрбия турында, милли белем бирү турында сөйләшергә тиешбез. Шулай бит һәм Умарта турында берничә генә сүз. Бу бәлки шәхси проект булуына карамастан, бу иң беренче чиратта теге үзең әни булгач, шулай бит үзеңнең тормышын инде тәрбия турында, белем турында, тел турында кайгырта башлагач, барлыкка килгән әйбер булды. Чөнки әни булганчы бу әйберне аңа бетермисең кебек, ничектер бар, башында булмаса бик зур идея бар, ләкин аны тормышка ашыру бик кыен, бик җентекле, бик авыр эш, дөресен әйткәндә. Һәм ничек итеп тәрбия дә бирәсе килә, телгә дә өйрәтәсе килә. Безгә шуннан да 2 яшь ярымлык балалар Умартага әтиәннәр алып килеп, без аларга татар теленә өйрәтергә тырышабыз. Атнага бер генә булса да, чөнки бөтен балалар да, бөтен әтиәннәр дә алар атна булып кайдыр йөриләр, нидер эшлиләр, аларның үзләренең башка түгәрәкләре дә бар, шулай бит. Ләкин инде мин һәр ел сайын рәхмәтләрне җиткереп калам безнең әтиәниләргә, шулай иркәләнеп ятмыйча, үзләренең шимбә көннәрен туган телебезгә багышлап балаларын алып килү үзе бик зур эш. Чөнки без үзебез яктан килгәндә тырышабыз, безнең дәресләр үтәләр Мәскәүнең үзәгендә генә, һәрбер кешегә җайлы булсын өчен дип.
Ләкин бу безнең генә эшебез түгел, миңа калса бу әти-әнинең аңлап, шундый татар теле туган тамырларын аңлап телгә ихтирам йөртеп алып килүләре бу беренче чиратта әти-әниләрнең зур эше. Шул гына бер тетрәндергеч хәл, бер яктан карасак, әллә ни зурлык шәһәр кебек, әллә ни зурлык башкала кебек, татарларның санында байтак әз генә түгел, шулай бит. Ләкин шул тамчы балакайларны чыксыман җыеп алу бу җиңел эшләрдән түгел, чөнки моның сәбәпләре дә берничәдер. Я булмаса бу безнең татар заманча татар гаиләсендә татар теленә ихтирам бар микән, татар телен кирәк дип саныйлар микән? Я булмаса без булай да беләбез, безгә инде теге ипи тозлык белгәч җитә дип уйлаудан гына микән дип кайвакыт аптырап та калабыз, чөнки балалар саны теге үлеп китәлек шул хәтле бик күп дип әйтмәс идек. Ләкин булганна канәгатьбез, димәк эш бара, теләүчеләр бар, үзәң аңлаучы кешеләр бар һәм милләткә дә өмет бар дигән сүз. Безнең балалар әйтеп үткәнемчә 2 яшьләреннән алып мәктәпкәчә балалар, мәктәп яшендәге балалар һәм безнең әле яшүсмерләр дә онлайн форматта татар телен өйрәнәләр, укыйлар. Балалар саны төрлечә, чөнки балалар булгач алар авырудан да төрле башка әйберләрдән дә килә бит инде, шулаймы? Ләкин ничек кенә булмасын, без бу эшне алып барабыз һәм уңышлап барабыз дип уйлыйм. Менә шәхсән үземнең хәлемә килгәндә, шәхсән үземнең гаиләмә һәм балаларыма килгәндә, бу чыннан да бик зур эш. Менә килешәм тулысынча Зилә ханым белән, балалар белән татарча гына сөйләшү, гел үзеңне теге саклап, гел үзеңне контрольдә тоту бу җиңел эш түгел. Ләкин минем гел башымда шундый сорау туа: син үзеңнең туган телен татар икән, син татар телендә авызың ачылган икән, син татар телендә фикер йөртә аласың икән, ничек итеп синең башыңда үз балаң белән башка телдә сөйләшү теләге була ала дигән әйбер минем гомумән башыма сыймый торган әйбер ул. Мин шул әйберне аңламыйм. Ничек инде менә син туган телең синең татар, син татар авылында туып үскәнме, шәһәрендә туып үскәнме, ләкин менә мин, чтобы не было акцента. Миңа аңлашылмый ул җегетләр, кызлар, дөресен әйткәндә, ул әйбер гомумән дә аңлашылмый. Ничек инде син телеңне җырта, менә мин бер шундый күңелсез хәл бар, менә минем әниемнең абыйсының хатыны үлем түшәгенә эләккәч, алар балаларын үзе 40-50 еллап Мәскәүдә яшәде, татар теленә балаларын өйрәтмәде, төпчеге генә өйрәнде, авылга кайтып та әле шулаймы? Ләкин үлем түшәгенә яткач, рус телен онытты дип әйтерлек. Аның теле әйбәте, камил иде, ләкин ул аны онытты. Һәм балакайлар тирә-ягына җыелып утырдылар да, беләсезме, көн-төне WhatsAppка әнисенең әйткәннәрен, соңгы сүзләрен яздырып, миңа җибәреп утырдылар. Тәрҗемә итеп бирә әле, әни нәрсә әйтә икән дип. Менә шул әйбер, бу бит куркыныч әйбер. Сиңа бер дә тормышның бер әйбер дә кирәкми, синең балаларың сине соңгы юлга озаткан вакытта һәм син аларның соңгы әйберләрен, минутларын ишетә алган вакытта сиңа тел җитми. Бу бит фаҗига, дуслар, шулай бит. Һәм менә шул әйберләр дә мине шул хәтле менә теге ничек инде, менә бу бит хәлдән беркем дә арынмаган, шулай бит. Ничек инде, әлбәттә җиңелрәк сиңа теге масса күләм телдә сөйләшергә. Әлбәттә синең балаңа җиңелрәк, син аны кайвакытта сиңа русча шигырь бирәләр, рус теле укыттыралар, рус теленә өйрәтәләр. Аның мөхите урыс, шулай бит. Безнең очракта шулай бит. Ләкин ничек кенә булмасын, кайвакытта җиңел дә кебек, кайвакытта менә авыз да күтәрелми, авыз да ачылмый, тел дә күтәрелми, үзеңне мәсәлән татар телендә балаңны әрләргә. Менә шул хәтле кыен әйбер миңа балага татарча урышырга баланы, дөресен әйткәндә. Чөнки менә телне шул хәтле саклап, берәм җыеп яшисең сыман, бу да булырга тиеш дип әйтүем телдә. Тел ягына, тәрбия ягына килгәндә. Тагын бер кичә генә бер молдаван җегете белән таныштым. Балам әле 6 ай гына ди. Ничего страшного, хатыным урыс, мин үзем молдаван мәктәбен бетердем ди. Мен әйтәм, телне өйрәтәсез балага? Өйрәтергә планнарыгыз бармы дим. Әйе, әлбәттә, алып кайтабыз да, менә минем әтием белән әнием Молдавиядә яши, без анда барып куябыз, монда зур авыл бар, менә шунда өйрәнер ул ди. Мен әйтәм, ярар, шул хәтле менә, бу бит бер план. Бала кечкенә, син әле белмисең балага, элемтәне дә, шулай кебек җиңел алып кайтып салдың кебек, авылга әтигә, әнигә, алар сине өйрәтерләр кебек. Юк,
алай гына эш бармый, чөнки әти-әниләр хәзер бик камил рәвештә рус телен беләләр. Адда авылда яшәгән балалар, безнең гомумән татар балаларын күзгә алсак шулай бит, алар бик әзләп безнең инде татар телен онытып баралар, авылда яшәп торучы яшәләр. Бу әйбергә дөрес карарга кирәк. Димәк, бу тәрбия проблемасы хәзерге сөкендә ул шәһәр күләмендә генә түгел. Ул гомумән авыл күләмендә дә, төбәк күләмендә дә, регион күләмендә дә, безнең күләмдә дә, гаилә күләмендә шулай бит. Шуңа күрә моңа буның буенча теге бер юл алып кына тайпылмыйча эшлисе, җегетләр, кызлар, бик авыр эш. Шуңа күрә нишләргә кирәк? Менә дөрес әйтте Зилә, берничек тә беркайчан да бирешмәскә. Менә үзеңнең гаиләңдә туры, безнең гаиләдә бар кагыйдә. Мин алар белән бер кайчан да ничек кенә анда менә теге тереп җибәрмәстән, мин балалар белән җиләшәм татарча гына. Мин балаларга укыйм татарча гына, минем әле ул гына түгел, улы кызым уйлый, мин бөтенләй русча белмим дип кайсыдыр вакытта хәтта уйлый, мин укый белмим русча, укыган аңламый дип, шулай дип уйлый торган иде ул. Менә әгәр дә синең башында бар икән кагыйдә, үзеңнең башыңда бар икән максат, иң беренчесе, шулай бит, бу бит теге стратег булырга кирәк. Менә алга бардың икән, синең стратегияң бар икән, алга белергә, өйрәнергә һәм тайпылмыйча әкренәп кенә берәм генә кыен итеп тел генә бит түгел. Эш бит әле тагын монда теге сәясәттә килеп керә, монда әле килеп керә, балаңның саный уку белүдә, шулай бит татарча аңа тәрҗемә итеп утырасың, рәхәтләнеп шул математик биремнәрне, аңа рәхәтләнеп тәрҗемә итәсең, бөтен әйберне дә. Шуңа күрә бу бик катлаулы эш. Менә шул хәтле кыен эш ул дөрес әйткәндә. Һәм һәрбер кешенең хәленнән килә микән? Безнең татар ата-анасы хәзерге заман ата-анасы татарча тәрбия белә бирә микән? Татар анасы, атасы көчле шәхес, үзеңнән уялмыйча, үзеңне аңлап, үзеңне кабул итә белергә өйрәтә белә микән? Бу инде миңа калса педагоглар эше түгел, бу инде психологлар эше. Чөнки уялу, кимсенү, җиңелрәк су агымы буенча агып бару, бу бик җиңел ассимиляция өчен булган процесслар. Моңа калса, безгә татар психологиясе белән кызыксынып эшләргә кирәк. Миңа бүген беренче тапкыр теге уку клубы турында да сүз китте, шулай бит. Чыннан да, менә миңа калса бүгенге сөкендә һәрбер кешенең өстәлендә булырга тиеш ул Әмирхан Иннеки әйтелмәгән васыят. Анда бөтен әйбер бар. Анда татар психологиясе дә бар, анда көнкүреш тә бар, анда киләчәк тә бар, анда фаҗига дә бар. Әмирхан абый шул хәтле менә үзен алга карап, менә ул бит 60 елда язылган әсәр, шулай бит. Ул бүгенгесе, ул менә кичә язылган әсәр кебек. Менә шуны куркытасыгыз килә икән, куркытмыйча эш бармый. Куркытасыгыз килә икән, кертеп җибәрәсегез килә икән, тормышым менә фаҗиганы күрсәтәсегез килә икән, әлбәттә шуны күрсәтергә кирәк, шуны укытырга кирәк, шуны белдертергә кирәк. Һәм балалар гына, мин балам зур кызыма 10 яшькә булуга карамастан, мин аңа тулысынча бу китапны һәр кич әкренләп әле дә укыйм. Аңлатам, балача тәрҗемә итеп бирәм, чөнки ансыз аңлау, ансыз аңлатып бетерү кыен, дуслар, беләсезме? Шуңа күрә гомумән тәрбия бирү, гомумән саклап калу, гомумән концепт белән җыр биюдә генә эш бармый, дөрес кызганычка каршы. Интеллектуаль мөмкинлекләрне арттыру, кешегә белем бирү, татар җегетен, кызын тулайым бер образ, татар гына түгел, башка милләткә кагыла, шулай бит, тулайым бер образ итеп бирү. Бу бик зур эш, бу һәрбер әти-әнинең, әби-бабаның кулыннан килә торган эше. Шуңа күрә минем инде бу теге больная тема, мин бу турыда бик узак сөйли алам, ләкин вакытыгыз тар, шуңа күрә соңрак дәрестә сорауларыгыз булса, җавап бирергә әзер булырмын. Бик зур. Әйе, бу инде шундый ни кебек булды. Милли пикет татар анасының җан авазы диек. Кемгеләргә кызык, мин чатка салдым әйтелмәгән васыятның текстын, аның хәтта интернетта аудиосын да табырга була. Әгәр тыңлатырга теләсәгез, татар әдәбиятының классикасы. Сораулар юк, Лилиана, дөресен әйткәндә, чөнки монда барысы да Лилиана, рәхмәт, Лилиана супер дип кенә яза.
бик дөрес сүзләр, дөрес әйтәсез. Һәм башкалар. Миңа калса, монда сорап буладыр, бәлки, менә бу ниләр, умартага килә торган балаларның рус телле булса, әгәр алар русча сөйләшә, татарча берни белмәсә, ничек итеп аларны сөйләштереп, авызларын ачтырып җибәрергә, бу теманы соңыннан синнән соң алсу дәвам итәчәк. Сездә менә ниндирәк ниләр кулланыла? Һәм ата-аналарга нинди киңәшләр бирәсез? Ниндирәк сүзләр кулланыла? Беренчедән, әти-әниләр белән һәрбер безнең ел башы саен бик озак 45 минутлык лекция үтә. Менә бүгенге форматта, бүген әле теге сокращенный варианты булды аның. Болай 45 минут буе мин сөйлим әти-әниләргә, ничек итеп бирешмәскә. Менә беренче бирешмәскә. Ләкин монда бит ике проблема бар. Әгәр дә әти-әни телле булса, бу бер әйбер. Әгәр дә әти-әни телле булмаса, шып кына алып килә дә баласын теге менә тапшыра да дәүләткә, хөкүмәткә, курсларга һәм өйрәтегез ди. Бу инде икенче нәрсә. Шулай бит. Шуңа күрә бу тел сындыргыч шулай бик катлаулы эш. Әкренләп кенә җырлатып бу очракта теге коммуникатив нишләтергә кирәк баланы. Шулай бит. Бала кабатлап кына әйберне эшли алмый. Син аңа әйттең, бу кояш, көн кояш дип кенә булмый. Баланың булырга тиеш тагын әле моторикасы эшләсен вакытта. Шулай бит. Без аңа кояшны әйттерәбез, ясаттырабыз, күнегүләрдә ныгыттырабыз. Гомумән шулай бит. Һәм инде кояшның рәсемен ясатып, кояш турында җырлатып, тулысынча кояш образын тулыландырабыз. Менә шул очракта гына инде 15 тапкыр төрле форматта тотып карап, кавып карап, ишетеп карап, иснәп карагач кына бала ул әйберне үзенә кабул итә ала. Чөнки атнасына бер тапкыр 1 сәгать эчендә дуслар, аңлый аласыз. Кытай теленә дә, инглиз теленә дә бер телгә дә өйрәнеп булмый. Төрек теленә дә шулай бит. Шуңа күрә бу әти-әнидән килгән, ләкин без әти-әниләргә ярдәм итеп барабыз. Менә без мөхитне тудырабыз, чыннан да тел мөхитен шулай бит. Менә синең тирә-ягыңда мәктәптә Маша белән Даша, Саша икән, менә синең дә киләсендә синең алда Сөләйман да бар, Султан да бар, Әмирхан да бар, һәм башкалар. Безнең аларга төп максат ул күрсәтү Мәскәүдә булган башка бер оя бар. Һәм бу безнең шуннан да бик матур бер умарта. Умартага кирәк керер өчен һәрбер кеше дә умартага иркен генә керә алмый. Анда быз итеп безнең балкыртлары бызылдап тора, шулай бит. Син анда башта алырга тиешәле барып җитеп кенә түгел, доступ, син шунда керәсең һәм син анда белмисең, куркыта, ләкин аннан син бал алып чыгасың. Шулай бит. Бик яхшы бит дигән шундайның приманкасы, шулай бит бик әйбәт. Шуңа күрә әкренләп кенә бу әйберне менә шулай кертеп җибәрәбез без. Күбрәк инструкция бирәбез әти-әнигә. Чөнки Рима үзе белән сөйләшә. Илсия яза. Хәзерге ата-ананың миллионы зәгыйф. Сез шундый перспектив проектларын булдырып алып барган кеше буларак, бу ата-аналарның аңын татарчага борыр өчен нинди проект эффектив була алыр иде дип уйлыйсыз ди? Бу бу да бик дөрес сорау шул хәтле. Менә безнең бит хәзерге ата-ананың аны дип уйлыйлар. Менә без ашка йөрибезме? Концертка йөрибезме? Шуның белән вәссәлам. Бетте. Без татарчаны беләбез, без яларны барысын да беләбез, без пәрәмәч пешерә беләбез, без эч пошмакны ничек булган беләбез, тәмен дә беләбез. Без Казанга барып кайттык. Без татарлар булды. Бу максимум. Һәм аның өчен ата-аналарга менә ничек кенә булмасын, беренчедән кирәк ниндидер менә ана бала таба. Шулай бит. Аның беренче чиратта үзенең мәсәлән мәсәлән үзе Рима ди. Ул белә Гумерова икәнен, шулаймы? Һәм аның баласына татар теле ул телне белмиде мәсәлән. Аллам сакласын, шулаймы Рима туташ? Ул телне белмиде мәсәлән, аңа кирәк бер төрле инструкция. Менә бала тапкач булган инструкция бүгенгесе көндә ул юк. Урыслаша башлаган, ассимиляция аша үткән ана булсын ди. Аңа бер нинди китапчык та юк. Менә дуга укырга китапчык бар. Кыен хәлләрдә. Шуны эшләргә китапчык бар. Ничек итеп ана баласы белән, менә бишектә яткан баласы белән әкренләп аңа милли үзаң бирә алсын ди. Менә беләсезме? Менә безгә бу ел бер апаш, бер ханым кыз шалтыратты. Мин не могу сама иметь детей,
но хочу взять сейчас, найти суррогатную маму, и хочу за 9 месяцев, пока мне будут вынашивать ребенка, потому что я болею онкологией, но хочу, чтобы мой ребенок говорил на татарском языке. Білесізме, оңа керек инструкция. Ул анага керек инструкция. Менә шуны мөрәҗәгать булды быел. Менә берничә айлык кына, беләсезме? Шуңа күрә нәрсә кирәк? Китапчыклар кирәк. Кирәк шундый брошюркалар. Ата-аналар тайпылмасыннар өчен, үзләренең кем икәнен аңласыннар өчен. Аларга кирәк кыска лекциялар. Бу лекцияларга кирәк популярлаштырырга, чакыртырга, сөйләргә кыска итеп. Бөтен ана тудырган, бала тудырган ана да ул һәрберсе там успешная мама, будущая мама, мама в колыбели, мама в песне и пляске. Менә шундый әйбер бүгенгесе көндә контактыда булсынмы? Кирәк улай белән тудырырга һәм бирергә милли гомумән тәрбия буенча. Менә булырга тиеш масса күләм эш. Бер кешенең эше түгел, шулай бит. Шуңа күрә лекциялар булса, әкренләп сөйләшә, клуб молодых мам булса, мәсәлән. Ник булмасын ди? Клуб молодых мам. Менә кеше килде дә, һәм татарча суларга ирәнә, бала табырга, шулай бит. Памперсларны татарча сатып алырга ирәнә. Менә ул да бит үзе кертеп җибәрү балага тәрбия дөрес. Менә шул вакытта эләктереп алырга кирәк ул әнине. Бу инде гел теге әниләр дә бәбиләр темасы булды, дуслар. Но эффективлыгы булса, ничек булса да ярый, инде тема булса да ярый. Бик зур рәхмәт, Лилиана. Мин бик кыска гына русча сөйләп, очень кратко перескажу то, что говорила Лилиана. Лилиана говорила про необходимость понимания родителей, что татарский нужен, и то, что дети доходят до курсов татарского, до уроков татарского, это еще и достижение родителей, которые по выходным не просто сидят дома, но еще возят детей на уроки татарского, на изучение татарского. И то, что ребенок попадает в эту языковую среду, в эту языковую школу Умарта, это еще требует от ребенка какие-то все-таки усилия, то есть туда нужно иметь доступ, какой-то допуск, то есть нужно общаться. И чтобы открыть, дать ключи, чтобы ребенок заговорил на татарском языке, ему приходится объяснять и через визуальные, и через тактильные способы, то есть, например, рассказать про солнце и спеть про это солнце вместе, рисовать это солнце, пробовать это солнце, и так по 15 раз, пока ребенок сам не составит себе какой-то образ этого солнца. И, кстати, добавлю еще в Москве сложности с этим воспитанием на татарском языке в семье. Там многие родители сами не являются носителями татарского, сами плохо знают татарский. И это, конечно, наша боль нации. Но это боль как раз та работа, которую выполняют вот такие школы, курсы, как Умарта, как Алима Академия, про которую говорила Зиля. Лилиана, сиңа бик зур рәхмәт.